безне нәрсә бәхетле итәсең? Әлбәттә, гаилә, туганнарыбыз, балалар, яраткан эшебез. Бу дөньяда гөрләшеп, биеп яшәүгә нәрсә җитәсең? Яңа елда йөзләрегездә бәхет нуры балкып торсын. Балларыгызның игелеген күреп яшәгез. Яшын үтсә, күкрә үтсә минем таңымнан. Ярдәм кирәк, коткар мине диеп, мин чакырмам сине, чакырмам. 2 яшьләр үтеп, кояш чыкса, юлларыңа чыклар тезәрмен. Өметемне җайга шатлык кояш китсә җанымнан. Җил туздырган буш бакчага чыгып, мин чакырмам сине, чакырмам. Тик күңелдән генә төнге күкне, күзләреңә синең тиңләрмен. Өстәлемә соңгы гөлләр тиеп янымнан. Салкыннардан мине арала дип, мин чакырмам сине,